Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр шәк түгәрәк, пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Бүген безнең гаиләдә олы бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле булган тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, Радик Рафаэль улы Әхмәт Ялалов матур гомер бәйрәмен, 55 яшьлек юбилейын билгели. Кадерлебез 1966 елның 28 ноябрында Илеш районының Югары Яркәй авылында дөньяга килә. Үсеп буй җиткәч, изге егетлек бурычын үтәргә армия сафларына алынып, хезмәтен Германия якларында үти. Бәләкәйдән үк эш серләренә өйрәнеп үскән кадерлебез озак еллар Илеш РТП җәмгыятендә, арытаба Фирдәүс Ялалов крестьян фермер хуҗалыгында намуслы фидакар хезмәтен сала. Бүгенге көндә Уфа шәһәренең баш спецавтотранс җәмгыятендә эшли. Кайда гына эшләсә дә үз эшен белеп, зур җаваплылык тоеп, тапшырылган эшен җиренә җиткереп башкару белән күпләргә үрнәк булып тора. Бәхетен дә туган ягында тапты әтиебез. Туган авылының иң сылу, иң уңган кызы Зилә Нурлагаян кызы белән 1988 елда гаилә корып, менә инде 33 ел барлык авырлыкларны, шатлыкларны бергә кичереп, матур тормыш кичерәләр. Безгә ике сабыйларына гомер биреп, икебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Ә без аларны оныклар белән сөендердек. Киң күңелле, олы йөрәге, кешелеклеге белән күпләрнең ихтирамын яулаган олы җанлы әтиебезне бәйрәме белән тәбриклибез. Кадерле, сөекле әтиебез. Бүгенге матур гомер бәйрәмен көнендә без сиңа теләкләрнең иң изгеләрен юллап, беренче чиратта безне кайгыртып, безнең өчен тырышып эшләгәнең, янып көеп яшәгәнең өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәбез сиңа. Сау, сәламәт бул, кадерлебез. Киләсе көннәрең кояшлы, якты булсын, кайгы-хәсрәт җилләре тәрәз какмасын. Һәр вакыт шулай елмаеп, дәрт-дарман белән, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безнең кадер-хөрмәттә игелекле гомер итәргә насыйп булсын. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез һәм горурланабыз. Бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәр шәк йөзләрең. Тигез яшәп шатлык куанышта, тик муллыкта үтсен көннәрең. Өмет тулы язлар көтсен әйдә, эшләрең булсын уңышлы, бәхет гөлләренә күмелеп яшә, бизәп яшә безнең тормышны. Дип матур шигырь юллары белән иң изге теләкләрен юллаганнар сезгә. Хөрмәтле юбилярыбыз, тормыш иптәшегез Зилә, балаларыгыз Ратмир Лилия, Ралия Илдар, оныкларыгыз Айгөл, Алмаз, Артем, Саммат. Хөрмәтле юбилярыбыз Радик Рафаэль улы, юбилейгыз котлы булсын, алга куйган максатларыгызга ирешеп, дөньяның барлык рәхәтлекләрен татып, үстергән балаларыгызның игелеген күреп, тормыш иптәшегез белән бәхет шатлыкка төренеп кенә яшәргә насыйп булсын. Җырлы моңлы гөлемебезне кабул итеп алыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшә безне улы юллары
birov tushgan deyib o'pkalamayli yillarga ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati Şayan babaylarning eng shoyoni aybat bobaylarning aybati bo'lak bo'lsin ali bu shirimiz unuqlarning singa rahmati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi biz bo'lagi sinati bor bizning teragi sinati yozmishi